ничего. Ничего, это Аллаха шükür. Бәһрәм Мусинның иртәләре әнә шулай социаль хезмәткәрне каршы алудан башлана. Лилия Токарева атнасына 5 тапкыр килеп йөри. Бәһрәм агага 96 яшь, күзләре начар күрә, колагы ишетми. Ул Бөек Ватан сугышы инвалиды. Фронтка 1943 елда киткән. Совет-Япон сугышында да катнаша. Ватан өчен көрәштә аның кулы яраланган. Сугыштан соң 36 ел заводта слесарь булып эшли. Бүген ялгыз яши. Овощную рагу с рисом, Бахрам Идрисович. Фатирны җыештыру, ашарга пешерү, дарулар алып кайту. Социаль хезмәткәр үтәргә тиешле эшләрнең бу берничәсе генә. Хәзер лучше мен белеп торам, значит, сәгать 9-да килә ул. Сәгать 9-да килә, бөтен нәрсәне җыештырып китә, чиста, һава, квартирада һавалар, әйбәтләнә, сөйләшеп утыра, эшләгәндә дә сөйләшә ул. Гел сөйләшә. Көләргә тек. Аның артыннан мин көләм. Сейчас 14. Минем карамагымда 14 өлкән кешем. Кемгәдер атнасына бер тапкыр барам. Коммуналь хезмәтләр өчен түләргә азык-төлек алырга булышам. Кайберәүләренә һәр көнне диярлек йөрим. Бәһрәм Идрисович шундыйларның берсе. Ул инде минем туганым кебек. Бахрам Идрисовичка килдем март айында. Һәм шулкадәр ялгыз итеп хис итә ул үзен. Кызы көн сайын килә, улы көн сайын килә. Ләкин аның дөньясында нәрсәдер җитмәгән кебек иде. Үзгәрешләр күренә сәламәтлегендә, иң беренче. Үз-үзен тотышында, сөйләшүендә, аралашуында и шулкадәрле көләч, шулкадәрле йомшак характерлы кеше инде ул. Безгә рәхмәттән башканы әйтә алмый. Үзгәрешләрне Бәһрәм Мусин үзе дә сизә, кәефе дә гел күтәренке. Туган җирем, үскән җирем, гадигән бер авыл. Гади булса да яз җиткәч гел бакчасы була ул. Казанның Совет районындагы Идә социаль ярдәм күрсәтү хезмәтендә 22 социаль хезмәткәр эшли. Алар карамагында 234 кеше бар. Шуларның 35-не илкүләм проект буенча ярдәм күрсәтелә. Социаль хезмәткәрләр өлкәннәрне карау буенча махсус курсларда узган. Есть школа ухода. Бу проект нигезендә ай сайын сырхауханәләрдән медицина хезмәткәрләрен чакыртабыз. Алар өлкәннәргә һәм инвалидларга ничек дөрес итеп булышырга кирәклеген төшендерә, тернәкләндерү күнегүләрен өйрәтә. Үз үзләрен карый алмаган өлкәннәр һәм инвалидларга озак вакытлы ярдәм күрсәтү буенча пилот проекты Татарстанда 2019 елдан бирле тормышка ашырыла. 4 ел эчендә 344 миллион сум акча бүлеп бирелгән, аның 283 миллионы федераль бюджеттан. Бу проектта республиканың 83 социаль хезмәт күрсәтү учреждениесе һәм 93 медицина оешмасы катнаша. Быел мондый хезмәттән 6000-гә якын кеше файдаланган. Алия Сабирова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.